Мә, бар екен 10 минут. Жамағат менә мен урыс тілінде әзірәк бердім дә, ақырында ғына. Мен анда айтып салдым, айтам, татар тілінде алып барайым дегенім. Кімдір ашуы келер, чөнки мен менә неше еллар дәуірінде гел урысша алып бардым. Алар язылышы, бу нәши түгел, инде язылышылар бик күп урыс телле адамнар. Шуңа күрә мен айтам, инде уңайсызланып бераз бирдем. Менә шушы теманы мен яктыртырым. Инде изге теләкләр белән. Әмма мен әйтәм, урыс телендә әйттем инде. Нәрсә шикләндерә, курка. Шук ништер кызу җавап бирәләр кайсылары. Ни ул мин әйттем инде, сезнең хакыгыз бар, фикерләрегез белән уртаклашырга. Минем дә хакым бар. Тик бер-берне хөрмәт итәргә кирәк. Усалланмаска кирәк. Шулай шул рәвештә яздым инде. Менә хәзер шуңа күрә мен әйтәм, татарча тырышам, чөнки татарча тыңлыйлар. Монда инде шаяртып әйтсә булса, бераз хактадыр. Минем татарча тыңлаган акыллырак мәллә аудитория, мен халыкны әйтмим, аудитория акыллырак, чөнки алар бик каты рәвештә җавап биреп шулай нитмиләр. Менә мәсәлән урысча бирсәң, шулык тотыналар әле. Сөйләгәнем янда урыс телендә безнең балачакта Үзбекстанда тордык, кишлакта ярты җәй, шунда газ да булды, табигый газ. Бездә Оренбургда якын булса да, Төстүбә район үзәге якын булса да 60 чакрым. Күршедә анда бер авылда да булмады. Асфальт булды, бездә булмады. Без лимонадны тик Сабантуйда гына күрдек. Алар лимонадны цех булды, аларда мороженое кыш көнне бер күрәдек. Алар җәй көнне дә мороженое ашыйлар. Шуны һәммәсе сөйләгәнем. Мен үзбәк шул теге таджик кафесында сөйләшеп киткәнник. Үзбекстаннан ул мин булганны белеп алды да, кайда булганын сорашты. Шунысын мен аны сөйләгәнем, ул әйтә. Хәзер ди инде киресенчә ди, кызганычка каршы ди. Мен әйтәм, бездә дә авылда әллә нәрсә түгел, берәрсе үзгәрмәде әле. Шул апа шул яктан Үзбекстаннан килгәндә абыем машина белән каршы алып район үзәгеннән аны поезддан авылга кайтканда, ул безне тынычландырадыр, үзенә калса, менә ди 20 елдан килсәм, ушында асфальт булыр дип авылыгызга ди. Шунда 40 елда, 50 елда үтте, асфальт булмады. Асфальт 20 чакрым әле һаман җитми. Совет хөкүмәтенең көче җитмәгән мискин. Күчәнеп теге урысча әйтмешли, надорвался ди. Вот, шуны. Нәрсә турында мин анда сөйләдем ахырында, татарча теләгәнем. Менә җәмәгать Филадельфия дигән шәһәр бар Америкада, Америка Кушма Штатларында. Анда теге бер омерзительная восьмерка кинода, мәсәлән, шул берсе судебный исполнитель дигән хөкем нәрсә инде, башкаручы, что ли, шулай дип әйтергә була татарча. Шул бу монда ызгыш башлангач, сугыш башланмасын дип, атыш башланмасын дип тынычландырырга уйлады да, әйдә ушы торган бүлмәбезне бүлик, менә шушы бар булсын Филадельфия. Шунда инде теге башлар артыннан аучы, охотник за головами, Джон Рут дигән, менә урысча әйткәндә искә төшмәде, татарча әйткәндә искә төште. Джон Рут дигән әйтә, мин риза ди, Филадельфия булгач бу бар ди, мин ди риза ди. Шуны әйтәс килә. Хәзер Филадельфияның читендә шәһәрнең бик менә теге ак, беләсез инде, шуны исниләр, кулланалар, исерәләр, шуларны гел күрсәтәләр. Җисаг шулай. Анда гел менә хатта мин караганым, октябрьнең ахырында күлмәкчән бер киенеп, анда кәкрәй беткәннәр, йөзләре үзгәргән. Аны ди полиция килеп ди, менә яңа урысча әйтмешли свежий репортаж караганым. Полиция көрәшеп аларны юк иткән ди, журналист йөри, анда сөйлиләр, юк, урамның бер читләренә бушаттылар, икенче читкә күчтеләр алар ди. Чөнки аларга ди ниләр ди, зинданналар бәрдә тулы ди, урын юк, менә монда ди, аларны куеп паралар ди. Алар бит торырга кирәк ди. Кайсылары палатка белән шунда яши, мәсәлән. Шул үзләрен яшьләр битереп ята. Инде төрле фикер уяна. Шуларны караганда төрле фикер уяна. Бу яшьләр, ата-анасы кая буларның? Балачакта бит нинди булганнар? Мин уйлап торам, менә бер төрле
мөнәсәбәт булмаска тиеш аларга. Чөнки урыс әйтә, чужую беду руками разведу, а к своей ума не приложу. Шул шикелле кешенең теге кайгы хәсрәтне аңлап булмый. Бездә татарда әйтәләр, кеше хәлне кеше белмәс ди. Ул нинди сәбәп, ни сәбәпле алар шунда барып, шунда торалар, шунда авыр рәвештә, шартлардалар. Алар инде хатта теге шприцлар асфальтта ята, шунда ширләгергә ихтимал ди, үткән кешегә ди, алар ди кешегә һөҗүм итеп ди, җинаять кылып тартып алалар, акча метродан чыккач хатта бәйләнәләр, кемдер сатып ал дип ди. Шулда күп яшьләр үзләрен битереп ята. Мин аны менә хәзер вакыт узып бара тиз генә ашыгыч рәвештә кызганычка каршы мин аны әйтеп салам, ашыкмыйча, тирән фикерле, тирән уй белән әйтә алмыйм кызганычка каршы. Менә ул төрле тормыш бар анда. Кемдер кызыксынмый менә кызык китә, урысча әйтмешә, перегорел ди. Кызык китә ул тормышның менә бик истеләре китми, мәсәлән. Советлар Союзы булса, ул журналистларга менә теге әйтәләр, поле непаханное ди, социальный язвы капитализмы дип рәхәтләнеп, шатланып журналистлар теге шуны яктыртырлар, язырлар, мәсәлән. Хәзер юк инде менә. Бу менә җир үзгәрергә тиеш. Безнең шәһәрдә яңартып яталар, кайсылары бик матур, шуңа күрә игътибар итмәгез, бу ямсыз дип бик карамагыз, чөнки аны тырышып яталар, бүтән җирләрдә матурлап, яңартып яталар. Шунда да безнең халык өлгерә, шуны пычратып, әллә нәрсә язмалар калдырып, алар безнең халык калмый инде шуны бузырга, сындырырга, язырга, әллә нәрсә пычратырга халыктан килә инде безнең. Шул сөйләп киттем, социальный язвы, капиталистическое общество дип вакытта әйтерләр. Хәзер бит инде бездә дә капитализм, шуңа күрә газетлар инде бәлки языр белә, бераз Америка безгә дошман булгач инде кемдер шатланып языр, күрсәтер. Адайсыз килә ул бит. Һәр илдә бар үз проблемалары, һәр илдә бар үз проблемалары. Ул менә мәсәлән кинода карыйбыз, әйттем бит, Индияны күрсәтәләр, җырлап биек күрсәтәләр, матурлыкны, хозур имеш. Кем Индияга бара, анда ди бигрәк әшәкелек ди, пычрак ди, шул теге Ганг дигән аналарны изге елгасы дип санала. Анда хатта мәйтләр дә йөзеп йөри ди, кайсы ди хак булса сасып ди. Анда ди юыналар, кыйналар, пычрак ди, шуны ди ишәләр, шул изге су дип саныйлар ди. Кинода күрсәтмиләр безгә аны. Ни хәтле Һиндустанны да шунда җитештергән кинолар безгә бер кайчан күрсәтмәйләр. Җырлыйлар, бийләр, ничек күңелле имеш. Бигрәк тә байларны гына тырышалар күрсәтергә, мәхәббәтне имеш. Без шатланып утырадыр, сокланып, ничек анда күңелле икән, менә мин анда барасым килә дип. Бик көчле реклама булды җәмәгать аларның, бик көчле реклама. Киресенчә алар тормышта икенче төрле. Шул шикелле бездә дә ул менә. Американнан хәзер бактарга ярамый аларны. Хәзер инде вакыт узып китте кызганычка каршы. Аны бар яхшы якларда, яман якларда бар, төрле яклары бар аларның. Аны менә кеше кем ди тырыша ди. Шул ди, мәсәлән, уңышка ирешә ди, кеше төсле яши ди. Кемдер мәсәлән эшлис килми, менә безнең теге әле студент чагыбызда декан әйткән, Италияга барган. Анда эшләмәсә ди, эшләми ул, чөнки алар ашханага кирип тиз-тиз ризыкны алалар да калганны ашыйлар, яхшы киенгәннәр, урамда утыралар, эшлис килми ди. Шуңа күрә кем ди тырыша ди, укый анда, уңышка ирешә ди. Бар илләр мәсәлән, анда кеше тырыша, җанын тәнен бирә, хәерчелектә яши. Менә минемчә ул менә инде хурлык инде җәмәгать, ул менә хурлык. Булар кеше иренә, яри менә ошо темабыз бик киң, дәвам итермен, бәлки кызыксынсагыз, шул теманы әйтеп салсагыз комментарийда, дәвам итермен бәлки шул турында сөйләүләрне. Вакыт узып бара, шуңа күрә кызганычка каршы мен менә тамамларга тиеш инде. Берсе сырак алып кибеттән күп итеп алганда, корка миңа карап тора, усалланып, мине төшермейме дип. Күрдегезме? Сыра эчәләр күп күләмендә. Видеога төшәс килмиләр. Җәмәгать шуның белән тамам. Киләчәк очрашуларга кадәр сез кызыксынып тыңларсыз, киләчәк теге шул хакында видеоны дип ышанам.